Әтәс батыр. Борын заманда Улаклы елгаһы буенда яшәгән бер карт менән карсык. Карты гомер буена эшләп тир түккән, бил бөккән, ә карсыгы байбикәләргә йөн титкән, кием теккән. Икеһе лә сәламәтлектәрен югалта башлагас, бай уларды йортынан куып сыгарган. Шуннан булар бер авылдың усында, елга буенда ярды сукып землянка эшләп ингәннәр. Авылдың бер мәрхәмәтле кешеһе әбей менән бабайга бер тавык менән әтәс бүләк иткән. Шулай итеп улар дүртәү яшәй башлаганнар. Бердән бер көндө яз булгас, карт үзенең төенсөгөн биштәрләп хәер һорашырга сыгып киткән. Карсыгы өйдә торып калган, тавык менән әтәсте ашатып сыгарган да, үзе өйдәге эшенә керешкән. Әтәс менән тавык яр башында сүплек баштарында ем эзләп тибенеп йөргән. Бер ни тиклем вакыт үткәс, тавык дип йомыртка халырга инеп киткән. Әтәс ем эзләп торып калган. Әтәс сүплек башында тибенеп йөри торгас, хавы һынган зур гына агас калак башын казып сыгарып, ярга таван тибеп ебәргән. Калак башы ярдан тәгәрәп китеп һыуга барып төшә. Әтәс бал икмәк катыһылыр, тавык йомыртка халып сыккас бергә ашарбыз дип, ярдан осып барып, һыу өстендәге калак башына барып куна. Калак башы әтәстең капыл килеп кунуынан кузгалып, һыу уртаһына йөзеп китә. Әтәс хәзер төшүп ярга сыга алмай, ни булһа ла булыр, касан да булһа һыу мине ярга табан якынайтыр, шунда осып сыгырмын әле дигән уй менән киткәндән китә бара ти. Етмәһә, кукырая биреп, «Кикрику! Бына кайда китте кәкре койрык? Минең менән кем бара? Әйдәгез, һикерегез!» дип кычкырган була ти. Яр буенда йөргән атаказга ете калды ти әтәстең был сакыруы. Ул да барып ултырды ти калак башына. Әтәс менән атаказ йөзеп китеп баралар ти. Әтәс атаказды ишкәксе итте ти. Бер ни тиклем йер киткәс, бер кәзә тәкәһен күрәләр. Ул яр буена һыу исергә килгән икән. Кәзә тәкәһе: «Әтәс агай, кайда бараһығыз?» дип бакыра ти. «Кикрику, кайда безнең менән барабыз?» Кәзә тәкәһе риза була. Калак башына ултырып алгас, «Мин тәкә, бында бару бик мәрәкә» дип үзенең кем икәнлеген әйтә. Атакадуга җавап итеп, «Ага, мин һиңә ага, әтәс ага безне бага» дигән булып, үзе менән дә, әтәс менән дә таныштырып ала. Әтәс атака таныштыруына канәгатьләнмәй. «Кикрику, мин кәкре койрык» дип кычкырып ебәрә. Яр буенда бер дур үгез был өсәүдең йөзеп барганын күрәлә. «Әтәс агай, мине лә үдегез менән алмассығыз. Һеҙгә минең кәрәгем булыр» дип инәлеп бакыра башлай. Әтәс: «Кикрику, һин кәрәк кеүек» дип кычкыра. Ишкәксе атакап калак башын үгез торган яр буена килтереп туктата. Үгез инеп баса. Бер ни тиклем йер киткәс, яр карлугастарын хагалап торып тотып ашарга килгән бесәй буларды күреп калып: «Мяу, әтәс агай, кайда бараһығыз? Мине лә үзегез менән алып китегез әле. Мяу» дип кычкыра. Киң күңелле әтәс әлбиттә каршы килмәй, алып китергә риза була. Бесәй дә ултыра. Әтәс калак башның иң осында. Атаказ калак кәмәне алып бара. Үгез койрыксы. Кәмәнең койрыгын кайда борырга кәрәк булһа, шулай борып бара. Бесәй менән кәзә тәкәһе уртага ултыргандар да тирә-яктагы бөтен нәмәгә карап хокланып баралар ди. Шулай бара торгас, булар бик күп йер киттеләр. Урмандар, таудар, һыудар үттеләр ди. Буларның бик ашагылары килә башланы ди. Калак кәмәне урман тәңгәленә килтереп туктатып,
яр буена бәйләп куялар да урманга инеп, һәркем үз тамагын туйдыра башлай. Төнде ошо урында үткәрмәк булалар. Әтәс агас башына менеп төнәй, калгандары ердә кунырга калалар. Төн урталары узгас, әтәс: "Кикрикок, торырга вакыт!" дип урман яңгыратып ебәрә. Әтәстең был тавышын төлке ишетеп кала. Үзенең төнге тавышына шатланып, был якка килә башлай. Ләкин ул килеп етеү менән эш бөтенләй башкаса булып сыга. Әтәс агас башында бик биектә ултыра, атаказ үгез менән тәкәнең уртаһында тора. Һич кенә лә алырлык түгел. Шуңа күрә төлке был үгез менән тәкә тирәһенә якын килергә лә курка. Кире китә. Урмандагы бөтә янлектәрне йыеп килтереп, үгез менән тәкәнән уларга өлеш сыгарырга, үзе әтәс менән атагазды ашарга уйлай. Төлкенең мәкерле уен һидеп, әтәс агас башыннан төшеп иптәшләренә: "Мына нимә, дуслар, мин был төлкене бик яхшы беләм. Ул үз гомерендә бик күп кош-кортты кыйратты. Мин моны үземә куркыныс булганы өчен генә әйтмәйм. Хәзер безнең бөтәбез өчен дә үлем куркынысы тора. Бесәй, һин барып кәмәне рәтләй тор. Без хәзер барып етербез", ди. Булар юлга кузгалырга торганда гына Бесәй хәле бөтеп сабып килеп җитә лә: "Мяу, мяу, әтәс агай иш харап. Мин барып етер сакта гына төлке калак кәмәне бәйнән ыскындырып агырып ебәрде. Мяу!" Үзе шаркылдап көлә-көлә урман араһына инеп югалды. Мяу! "Ага, әтәс агай", ди атака. "Кап-кап-кап-кап-кап-кап. Мин бик яхшы едем. Булмаһа барып туктатайым. Һез яр буена бара торыгыз. Мин кәмәне ярга сыгаргас, ултырып китербез." "Кап-кап. Юк", ди әтәс. "Бындай караңгы төндә агып барган калак башын таба алмассың. Бесәй менән мин агас башына менә алабыз. Бит үгез менән тәкә бер нисек тә котыла алмаячак. Ни булһа ла бергә булайык. Куркынысты бергә еңәйек. Хәзер без өй курайык" дигән уйга киләләр булар. Үгез шундук эре-эре агастар һөдүп йыгып, бүрәнәләр әзерләй башлай. Бесәй кыркылган бүрәнәләрне койрыгына тагып ташый. Кәзә тәкәһе бесәй килтергән бүрәнәләрдән өй бурай башлай. Атакат мук йолккан мукты бүрәнә араһына түшәй бара. Әтәс яр буенан таш, балсык ташып, мейес сыгара башлай. Бына өй эшләнеп тә бетә. Әтәс кәштә башына, атакат һике астына, бесәй мейес башына, үгез менән кәзә тәкәһе һике өстенә һуҙылып төшөп яталар. Рәхәтләнеп йоҡоға киткәс кенә берәү ишек ҡаға. Бесәй тороп: "Мяу, мяу, кем бар унда?" дип һораһа, әлеге төлкө икән. "Мин төлкө, ас, мин һиңә теймәйем. Мин бесәй итен ашамайым", дип йомшаҡ ҡына юхалап ҡына әйтә ти. Бесәй ишекте асмағас, тыштағы йыртҡыс йәнлектәр тәҙрәгә килеп ҡапланалар. Был хәлде күреп торган бесәй үҙенең иптәштәрен уята башлай. Үгеҙ үкерә, кәзә баҡыра, атакаҫ ҡаңғылдай, бесәй мыраулай, әтәс ҡытҡылдай. Бындай күмәк тауышты ишетеп, тыштағы төлкө, бүре, айыу шөрләй башлай. Аҙаҡ килеп улар шым ғына, төрлөһө төрлө яҡҡа ҡасып